Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Ләйсән Ханова. Чаллыда шәһәр судының яңа бинасы ачылды. Ачылу тантанасында Рөстәм Миңнеханов катнашты. Балалар бакчаларында һәм мәктәпләрдә иртәнге фильтр үткәрү тагында катгыйлана. Ни өчен? Бәби бишегендә яңа туган сабыйны калдырганнар, кызчыкның киләчәге хәл ителә. Чаллыда тантаналы рәвештә шәһәр суды бинасы ачылды. Ул җиңүнең 40 еллыгы урамында урнашкан. Аны ачу тантанасында республика президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Бинаны федераль программа кысаларында бүленгән акча исәбенә төзделәр. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Сегодня знаковые события. Вот это не здание суда, это дворец настоящий, 5000 квадратных метров. Самый современный, который не только сегодняшнему дню отвечает тем требованиям, которые будут в ближайшее будущем. Суд бинасын зур тырышлык белән 1 елдан артык төзеделәр. Федераль бюджеттан 317 миллион сум акча тотылган. Задумайтесь, в год 10 тысяч гражданских дел рассматривается, 1500 уголовных, и все это должно происходить в хороших условиях. В первую очередь для людей и не в последнюю очередь для коллектива городского суда. 4 катлы бинада 23 суд залы, эчәсе килгән һәркем бушлай су эчә ала, эскәмияләр куелган. Шаһидлар өчен аерым бүлмәләр, электрон таблода нинди эш каралганы язылып бара. Мөмкинлекләре чиклеләр өчен дә шартлар тудырылган. Ни сторона иста, ни сторона ответчика не имеют доступа к судье до рассмотрения дела. То есть все происходит через аппарат, через общую гражданскую канцелярию. У судей отдельный вход, у граждан отдельный вход. Киләчәктә шәһәр суды бинасы янында җинаять суды бинасы да төзелер дип көтелә. Аның өчен урын каралган инде. Гүзәл Габдуллина, Елена Камалова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Солқын тиеп авыру билгеләре булган балаларны мәктәп һәм бакчаларга кертмәячәкләр. Бу хакта Россиянең баш санитар табибы Анна Попова кул куйган карар дөнья күрде. Документтан күренгәнчә, мәгариф учреждениялары грипп, кискен сулыш юллары авырулары таралган вакытта көн сайын иртәнге фильтр үткәрергә, ягъни балаларның сәламәтлеген тикшерергә тиеш була. Чаллы өчен бу яңалык түгел, әлеге эш күптәннән инде алып барыла. Карар нинди дә булса үзгәрешләр кертерме, бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда. Лилия балалар бакчасында гадәти иртә. Ата-аналар балаларын тәрбияче карамагына тапшырды. Нәниләр зарядкага басты. Әниләр инде белә, Чаллы балалар бакчаларында фильтр һәр көнне үткәрелә. Иртәнге фильтр алып бару бик әйбәт инде ул садиклар өчен. Әмма ләкин без бит эшлибез. Эшләгән вакытта иртә белән үзебезнең коллективыбызны, үзебезнең эшчеләребезне подводить итәсе килми. Төрле чаклар була инде, балаларны калдырыр җир булмый, ләкин аны качырмаска кирәк. Кайбер ата-аналар температуралы балаларны да качырып калдыралар, бер нәрсә әйтмичә. Чаллы өчен Россиянең баш санитар табибы кул куйган карар яңалык түгел. Документ нигезендә медиклар һәм педагоглар баланы тикшерүдән соң гына төркемнәргә кабул итәргә тиеш. Шәһәрдә бу эш күптәннән алып барыла. Айырма барышында фильтр ата-ана сабыен бакчада калдырганнан соң үтә. Мама приводит ребенка к воспитателю, воспитатель осматривает, опрашивает. Это без карантина когда. И родители утром расписываются, что сдали нам, привели нам здорового ребенка. Вот. Вечером они также, когда забирают ребенка, также расписываются. И если, например, когда воспитатель принимала, все было хорошо, а когда уже при моем осмотре, там небольшая температура, мы тут же звоним родителям и говорим, чтобы забрали. Ләкин авыру баланы һәркем килеп алмый. Бу очракта яңа карар булышачак дип белгечләр. Иртәнге фильтр ата-ана баланы бакчада калдырганчы үткәреләчәк. Ләйсән Ханова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Бәби бишегендә яңа туган сабыйны калдырганнар. Аны Кама балалар медицина үзәге янында урнашкан тартмага туына берничә сәгать узуга салганнар. Кызчык җитлekмичә туган, авырлыгы 2 килограммнан әз генә артык. Сау сәламәт, янында бернинди хатта калдырмаганнар. Ул Кама балалар медицина үзәгендә берничә атна булачак. Исегезгә төшерәм, бәби бишеге сабыйдан аноним рәвештә баш тартучылар өчен махсус корылган урын. Баланы тартмага салу белән сигнал җибәрелә. Урынга полиция һәм опека белгечләре килә. Беби бокс эшли башлаганнан бирле бу калдырылган 3нче бала. Тагын бер сабыйны узган ел хастахана читендә калдырган иделәр. Родилась, да, там буквально несколько часов, она еще со смазкой пришла родовой, поэтому, она в сутки первая. Она была завернутая, она не была голой, да.
То есть там признаков насильственных ничего не было. Она живая, кричащая, плачущая, обычный ребенок. Килген зыянны каплаучылар 2-10 йортының түбәсендә капиталь ремонт бару сәбәпле фатирларга яңгыр үтеп керүе хакында хәбәр иткән идек. Зыян килгән 35 фатир хуҗасы энтузиаст идарә оешмасына мөрәҗәгать итте. Йортта яшәүчеләр соравы буенча ремонт өчен җаваплы субподрядчы һәм идарә итүче оешма белгечләре катнашында җыелыш узды. Легион төзелеш компаниясының директоры Алексей Вахнин яңгыр башланганчы түбәне ябып бетергә өлгермәдек һәм көчле явым төшү булуын көтмәгән идек диде. Аның сүзләренчә, зыян күргән фатир хуҗалары бер ай эчендә акчалата ярдәм алачак, яки фатирларда подрядчы үзе ремонт ясаячак. Армияда булган очракта да эш урыны сакланачак. Рөстәм Миңнеханов Татарстаннан хәрби хезмәткә алынган солдатларның эш урынын саклау мәсьәләсен карарга йөкләмә бирде. Республика лидерының йөкләмәсен Татарстан хәрби комиссариаты премьер-министр урынбасары Ләйлә Фазлыева кабул итеп алды. Хәзерге вакытта закон хәрби бурычын үтәргә киткән егетләрнең эш урыны бар тик дәүләт оешмаларында гына саклануын гарантияли. Казан Кремль вәкиле хәбәр иткәнчә, әлеге кагыйдә оешманың күмәк килешүендә теркәлергә мөмкин. Шулай ук армиядан соң үзләренең эш урынын алыштырырга теләгән солдатлар өчен яңадан әзерлек уздырырга да тәкъдим ителә. Бүген төзүчеләр көне Чаллыда бәйрәм күренекле төзүче Евгений Ботинчук һәйкәленә чәчәкләр салудан башланды. Кичке сәгать 5-тә шәһәрдәшләр яр буе мәйданында концертка җыелды. Биредә төзелеш тармагына багышланган күргәзмә ачылды. Бәйрәмнең рәсми өлешендә танылган эшчеләрне хөрмәтләделәр. Бу минутларда мәйданда тамашачылар алдында татар эстрадасы җырчысы Гүзәл Уразова чыгыш ясый. Аннан соң сәхнәгә 80нче еллар йолдызы доктор Албан чыгачак. Төзүчеләр көне 21 сәгать 30 минутта салют белән тәмамлана. Шәһәрдәшләрне Кытай гимнастикасы буенча күнегүләр ясарга чакыралар. Чара шимбә көнне ачык һавада Габдулла Тукай исемендәге яр буенда 7 сәгать 30 минутта узачак. Гимнастикада катнашырга теләге булганнарны коры фонтан янында көтәчәкләр. Шәһәрдәшләр өчен гимнастиканы көнчыгыш сәламәтләндерү программасы буенча 30 еллык тәҗрибәле тренер үткәрә. Цигун күнегүләр комплексы барлык яшьтәгеләр өчен дә кулай. Чарада катнашучыларга үзләре белән берни дә алып киләсе түгел, бар тик уңайлы спорт киеме генә таләп ителә. Катнашу бушлай, күнегүләр 1 сәгать дәвам итәчәк. Хәзер рекламалы мәгълүмат. Чаллыга кабат умартачы Пигановлар килде. Алар инде шәһәрдәшләрне яңа бал белән сыйлый. Гадәттәгечә татлы продукт белән КамАЗ мәдәният сараенда сәүдә итәләр. Ярминкә 13 августка кадәр дәвам итәчәк. Умартачылар сатып алучыларга бары тик сыйфатлы һәм яңа аертылган бал тәкъдим итә. Бу юлы Чаллыга балның 40тан артык төрен алып килгәннәр. Татлы продукт Адыгея, Башкортстан, Краснодар өлкәләренең кояшлы районнарыннан җыелган. Яңа аертылган баллар арасында акация, кыргый умарта балы да бар. Мед липовый, липа самый душистый мед башкирский, очень ароматный, светлый. Считают его в природе, что это природный антибиотик и противовирусный препарат. Мед диких пчел. Это мед добывается без вмешательства человека, с дупел. В этом меде содержится большое количество пыльцы, перги, маточного молочка, прополиса, росы. Пигановлар безнең шәһәрдә еш була, шуңа күрә шәһәрдәшләр алар алып килгән продукцияны яратып та өлгерде. Татлы продукт артыннан еш киләләр. Очень понравился особенно вот этот башкирский мед, липовый башкирский, и с этим зелененький, забыл как название. Очень вкусный мед. Шәһәрдәшләр балны кулай бәядән сатып алырга мөмкин. 3 литрлы банкадагы чәчәк балының бәясе нибары 1000 сум. 1 килограмм сортлы бал алучыга 1 килограмм чәчәк балы бүләккә. Сатучылар иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр КамАЗ мәдәният сараенда эшли. Ярминкә 17 августка кадәр дәвам итәчәк. Бүгенге менә шулар, төзүчеләрне тагын бер кат һөнәри бәйрәмнәре белән котлап мин сезнең белән саулашам. Исән-имин булыгыз. Салон профессиональной одежды «Профстайл». Это модная и комфортная одежда для работников медицины и сервиса. Салон «Профстайл». Ваш гид в профессиональной моде. Торгово-выставочный комплекс «Тулпар». 3-й этаж, павильон номер 2.